Это была изначально спланированная акция. Bir yıl элек күп балалы гаилә Етишиннар төзелеш оешмасына зур өмет баглаган була. Үзләре алган участокта 200 квадрат метрлы йорт торгызырга дип, Бристрой җәмгыяте белән килешү төзиләр, акчаны расписка белән бирәләр. Мы в общей сложности данным лицам Без аларга 3 миллион 260 мең сум бирдек. Bir юлы диярлек барлык сумманы тапшырдык. Чөнки алар безгә әйтте, янәсе төзелеш материалларын алып калырга кирәк дип. Бәясе артмасын өчен шулай түләдек. Килешүдә 2021 елның 9 сентябрендә йорт тулысынча әзер булачак дип язылган. Әмма Етишиннар йортын төзү менә шушы урында туктап кала. приехав на свой участок в один день. 18 сентябрьдә участогыма килсәм, беркемдә юк. Шулай төзүчеләр юкка чыкты. Мондый хәлдә калган тагын берничә гаилә бар. Төзелеш урыны түләгән суммалары һәм йортның әзерлек дәрәҗәсе генә төрле. Показали дом. Алар башта безгә бер әзер йортны күрсәтте. Ошаттык, бөтенебезгә дә шуны күрсәткәннәр икән. Башта күп кеше килеп эшли башлаган иде. Без тулы сумманы түләгәч, берсе дә калмады. Барысы 5 миллион 900 мең сум бирдек. 240 квадрат метрлы торак төзергә тиешләр иде. Хәзер аңлыйбыз инде, бәлки шуңа да бәясен артык югары куймаганнардыр. Ә без алдандык. Герман Сорокин йорт салу өчен ипотека ук алган була. Одни стены только. Безнең йортның диварлары гына бар, вәгъдә иттеләр, берни эшләмәделәр. Инде хәзер элемтәгә дә чыгалмыйлар, җавап бирүче юк. Он нам дал расписку уже 10 декабря. 10 декабрьдә ул безгә йортның төзелеп бетмәгән өлеше өчен сумманы кайтарам дип расписка язып бирде. Бу сүзендә дә тормады. Компаниянең үз офисы юк, юридик адреслары шәхси секторда Казан бистәләренең берсендә урнашкан. Без шунда юл тоттык. Монда капканы ачтылар ачуын. Безнең янга чыгучы кеше Максим Ефремов иде. Зыян күрүчеләр акчаны расписка аша аның кулына тапшырган була. Без беркемне дә алдамадык ди оешма вәкиле. Нет таких возможностей. Әлегә безнең төзү өчен мөмкинлекләр юк, кризис бит. Бу ай эчендә хәл ителер дип уйлыйм. Бристрой оешмасы турында ачык чыганаклардагы мәгълүматларны карасак, ышаныч дәрәҗәсе түбән дип язылган. Бурычлары 1,5 миллион сумнан артык. Гәрчә без белгән зыян күрүчеләрнең һәрберсенең югалткан суммасы берничә миллион сум белән исәпләнә. Алар гомуми зыянны 50 миллион тирәсе дип бәяли. У организации шансов все больше. Оешма белгенлеккә төшәргә, юкка чыгарга мөмкин. Андый хәл булганчы судка мөрәҗәгать итеп өлгерергә кирәк. Аларның кулларында килешүләр, акчалы турында расписка бар, мәнфәгатьләрен яклый алачаклар. Суд экспертизада билгеләргә мөмкин. Эшләнгәннең бәясен ачыклап, никадәр сумманы кайтарырга тиешләр, шул билгеләнәчәк. Зыян күрүчеләрнең кайберсе судка мөрәҗәгать иткән инде, мәхкәмә алар файдасына карар чыгара, әмма әлегә нәтиҗә генә юк. Хәзер алар оешма вәкиленә карата җинаять эше ачуларын тели. Все остальные пострадавшие Барыбыз да полициягә гариза яздык, әмма эш ачмадылар. Бу бит бер генә очрак түгел, 50 миллион сумнан артык акча үзләштергәннәр. Әле быел да бу оешма белән килешү төзүчеләр булган. Республика Эчке эшләр министрлыгының тикшерү идарәсендә әйтүләренчә, бу фактлар өйрәнелә. В настоящий момент 9 заявлений. Хәзерге вакытта шундый охшаш очраклар буенча 9 гариза карала, мөрәҗәгатьләрнең һәммәсе тикшерелә, нәтиҗәсе буенча карар кабул ителәчәк. Мондый хәлдә калмас өчен юристлар берничә киңәш бирә. Оешма турында күбрәк белешергә, аларга карата суд эшләре юкмы, бурычлары бармы, акчаларны кулга бирүдә зур ялгыш диләр. Аларны юридик затка, банк счетына гына күчерергә кирәк. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.